нәрседен баштарға керек. Бүгін футбол үшін хава тырышы бик әйбәт. Бик әйбәт хава тырышы. Жылы, кояшлы. Һәм иң мөһиме кара бүген. Әйбәт. Дуслар, булды, киттек без. Конфедерация кубогы ойынына Германия һәм Чили машинаны калдырдык без кайда? Южный сәүдә үзәгенең парковкасында. Һәм инде монда калдырып, монда без утырабыз трамвайга. Һәм трамвай белән без китәбез стадион янына. Менә шундый хәл. Тукталышта кеше күренми. Трамвайда ничә икәне билгесез. Уенга ничек киенергә икән бик зак уйладым. Нәрсә киергә икән дип, һәм әлбәттә киергә уйладым инде футбол белән бәйле бәйрәм булгач. Опа, Зенитның футболкасын. Әлбәттә Германия һәм Чили командасында Зенит уенчылары юк. Аңа карамастан шушы футболканы кидем булса. Biz Vet Akademiya остановкасында чыгып калдык та тукталышында. Һәм инде җыеп стадионга таба барабыз. Бөтен халык шулай бара. Ләкин без Рубин һәм ЦСКА командасы уйнаганда трамвайлар Vet Академияда безне төшерәләр иде, туктыры китәләр иде. Инде стадионны узып, стадион янында туктамыйча Дараски остановкасында туктыйлар иде. Бу юлы трамвайларны һәм бөтен автобусларны кире боралар. Инде мәсәлән, кем Азин ягыннан кварталга кайтырга тели, әйтик башта Vet Академиягә хәдер трамвайга утырып барады. Аннан соң Дараскига хәдер җыеп чыга. Һәм инде аннан соң Дараскида гына трамвайга яисә автобуска утырып үзенең өенә кайтышлар. Менә шундый кызык хәлләр. Ниһаять, кояш та чыкты. Фотография. Ну давай, ты все посмотри. Телевизор караучылар, бүген безнең уен Германия-Чили. Кем яклы, иң кызыгы безгә шәп уен булсын. Һәм инде барыбызга дамышлар, без әзер. Әзер. Кем яклысын? Мин син кем яклы? Әйтә салибыз. Бүген инде безнең сугыш башланган көн. Мин немецлар яклы түгел, мин Чили яклы булдым. Мин нигәдер немецлар ягына, ләкин монда сугыш башланганның бернинди дә катнашы юк. Юк, беләм. Чөнки сугышны фашистлар башлады. Немецлар бит. Менә шул ярар. Рамилне көтәбез, Шәрәфиевне. Да бармы ни? Selam. Are you? Kemishsin Fans, yes? bugün. Good, good.
Germany football team fan. Яра, достар, кеттік кіреміз. Стром білен бітті ме? Девушка, что за игра? 4-3. Мячей вы должны попасть. Только с вашим ростом вы Максимально дружелюбные чилийцы уже фактически могут установить кого-нибудь или забрать с собой в Чили. Веселые люди. Не так много вижу болельщиков сборной Германии. Тем не менее, им тоже передаем большой привет. Эй, диджей Хам здесь. Это Зона Бар. Максимум музыки, отличного первого и хорошего настроя. Да, официальный магазин. Hozir beylarni qarab ketamiz. Lider bir futbolkalar 4000 lira, 2000 lira, 1500, beyzbolka, top 3000, zabivaka 2000, 2000 şarf lira, nasıl bir gerek yok yani. Have a good day today. We will go in English, I suppose. Only, okay, 3 countries participating. First time ever in the Federations Cup. What countries they are? Okay, Cameroon, wrong, Chile, incorrect, you can perform. No, Mexico, no. 2 of them. Wrong. Jorgen, Portugal, incorrect. But you still have... Эти не знаю, что 3 сборные на турнире, которые участвуют впервые. Общественного порядка. Нарушители будут выведены с территории стадиона. Fans, please note that strollers are not permitted into the stand. You can leave them at the information desk. Выход с мероприятия с телеканала запрещен. Вы можете оставить их на информационных сайтах. Biz o'zimizning o'rinlarni topib o'tirdik. Yigitlar aytasiz, nima sizning prognozingiz? Üçge bir Germaniya jengadi. Lakin bir ko'ngilli o'yin bo'lacak qilmayman. 1-1 bo'lib boracak, yomon seyt o'g'ilni Germaniya. Men o'ylayman 3-1 bo'lish sherik bo'lishi mumkin. 3-2 Yomon foyda. Mana fursat bunda Manchester City'ning qatari Claudio Bravo. Bravo. Chile komandasining trenirovkaga chiqdilar. Tovushlarni boshladilar. Zo'r problema bunda. Men buni qavarta olmayman. Every, пожалуйста, men buni qavartirga yaratar. Yo'q, ochib ko'rsatsang boshda. Buni ayttirib. Hozir 18 yosh to'lmagan tomoshachilar ketib turadi. Every, buni qavartirga. Jırla kızı. Beni yaratan, Ne Tataristan, altınların için yaratan.
Hazır штрафной bulan. Oxte! Oxte, oxte, oxte. Evet, telefonlar bilan tushirib oldingizmi yigitlar? Xotirgina aytib kira. Dostlar, o'yin 1-1 bo'lib o'tdi. Bir kimda 1-1. Birga bir kimda. Kimlar anda? Ha?